Күбәләгем, кайтып җиттеңме? Тапочкалар шунда ишек төбендә. Нәрсә монда тапочка биргән булып яхшы атланып торган буласың, а? Нәрсә бу? Яңа халатларыңны киеп кемне көтеп утырасың, а? Маликнымы тагы? Э, сиңа приятно булсын дип утырам. Син миңа халатсыз приятно беләсең бит. Маликны көтәсең, значит, да? Тагы килергә тиешме күрше? Э. Тора да шуның, то машинасына кереп утыра, то шуны көтеп утыра. Бүген ник машинасына кереп утырдың аны тагы, а? Тукта әле. Бик зур сумкалар белән тукталышта тора идем. Ул машинасы белән узып бара. Таныды да туктады инде. Ник утырасың, утырма! Автобус белән җыр, җәяү җөр. Автобуска барып билет алмыйсың бит. Тукта әле, тукта әле. Моны кем сөйләде инде сиңа, ә? Теге гайбәтче Әлфиядер инде. Әлфия түгел. Әлфия дөрес сөйли. Тугыз этажлы йортның сигез этажында торган ирләрнең бөтенесен дә көнләшеп чыктың. Инде шул бер Малик калдымыни? Малик, Малик. Торасың да шуның машинасына кереп утырасың бит. Син үзең дә гаепле. Ана бер көнне балконнан үзең Теге подъезд каршындагы бер тополь артында бер мужик белән сөйләшеп тордың. Дөресме? Үзем э, күрдем. Ул бит адрес буенча менә күрше йортны сорады. Кайда икәнен шуны күрсәттем. Белмим, нәрсә сорагандыр, но сорады. Эй, тем аны икенче көнне чыгып, ул агачны кистең. Мин дә бөтен агачны кырып бетерәм әле. Все, хатын, все. Сколько можно издеваться над мужиком? Все, китәм мин синнән, все. Китәсең. Прощай. Юлыңа ак җәймә. Скатертью дорога. Кая минем носкилар? Трусик кая? Ай, юганнар, ваннада эленеп торалар. Ник жуасың аны? Аны Маликныкын жу. Э. Ярар, все. Прощай. Пока. Сама пока. Туктале. Ә кыз кая? Кыз күршеләрдә, иптәш кызы белән дәрес әзерли. Уже Маликларга әйләндерә башладыңмыни? Ә? Понятно. Күршеләргә кертеп җибәргән имеш. Әле син менә минем 28 ел эшләп алган квартирада калмакчы буласыңмы? Минем хәләл акчама эшләгән караватта йокламакчы буласыңмы Малик белән? Ә, булмаса алып китәм барысын да җыеп, аңладыңмы? Ха, җайлы гына, а? Юк, син, син думаешь, думаешь, мин пропаду? Ә? Менә син ул 300 тәңгә карарбыз нишләрсең, а? Мин әле яшь, әле мин. Әле мин тормыш корала. Конечно. Анан да хәзер теге досукка ирләр җыялар ди. Әйе. Бер хатын белән йокласаң 100 тәңкә. Әле мин яшь, әле булдырабыз. Алла бирсә, акча эшлибез әле. О, алайса син бик күп акча эшлисең инде. Аена 200 сум. Анысын карарбыз әле. Кем күпме эшләр? Әйе, барса син түгелдер әле. Каен бүрәнәсе. Так, син минем киткәнгә ышанмыйсың да? Юк. Хатын, а? Юк. Мин сиңа хәзер ипи белән итәм. Ышанмасаң, менә карап тор. Әтиләреңә барасың да инде ике сәгать утырып кайтасың. Тукта, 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 тукта. Бу пычагыңны кем үткенләде әле? Ә? Минем хәзер ике ел пычак үткенләгән юк. Чут кулны кисмәдем, ә? Менә шул ике ел үткенләмәгәнгә күрә, күрше Салих бабайны чакыртып үткенләттем. Ә, Малик исемле Салихмы? Понятно. Значит, бүген тагын менә ипидер китәм. Кая карыйм әле, стенкадагы рюмкалар буталдымы икән? Значит, эчкәнегез сез бүген тагы да? Кая әле? Ә, менә! Бишенче белән өченче буталган. Күчереп куйганым, билгеләп киткәнем. А, значит, бүген тагы керде, да? Тукта әле, син бит минем эчмәгәнемне беләсең. Аннан соң ул стенканың тузанын сөртмичә тормыйм бит инде. Мин бер дә күргәнем юк синең стенка сөрткәнеңне, аңладыңмы? Значит, Малик белән икең сөртәсез, ә? Ага, понятно. Ярар. Все, китәм дигәч китәм. Прощай. Пока. Я кит, китеп барам инде мин. Эй, көнче Китеп барам. күбәләгем минем. Тукта әле, тукта әле. Ә, кил әле. Син бит әле эштән кайткач утырып аш та ашамадың, ә? Утыр әле, ял ит әле. Бүген син яраткан аш, токмач ашы. Нә Малик ашасын. Әй-әй-әй-әй-әй. Көнче күбәләгем минем. Хатын, ә син мине яратасыңмы? Яратам, әлбәттә. Әй, яратмыйсың син мине. Нишләп? Мине яратсаң, миңа кияүгә чыкмаган булыр идең әле. Мине интектерергә чыкканың син. Менә әйт әле. Миңа кияүгә чыкканчы берәрсе белән үбештеңме? Юк. Хе-хе. Нәрсә? Әйтмәгән булып торасың инде, үбешкәнең инде. Юк дип бит инде. Яшь матур ең, болай таза да түгел ең әле. Үбешкәнең инде, мондый матур кызларны үпмиләрме соң? Ярар инде, ярар. Үбешкәнең инде, нәрсә яшереп торасың? Үбештем. Кайда? Кем белә? Ничә? Туктале, туктале. Мин кияүгә чыкканчы синең белән үбештем. Без бит синең белән 16-дан йөреп, 18-дә өйләнештек. Теләгән кеше 13-тә дә үбешә ул. Менә хатын китәм дигәч китәм инде, все. Китәсең? Китәм гәч, мин хәзер китмичә булдыра да алмыйм. Нишләп? Нигә? Ипи белән ант иттем бит хәзер. Мин бит әле теге дөньяга да барасы бар. Китәм дигәч китәм. Анда син үзең дә гаепле. Менә күрше Әсма апа белән Кыям абый пыртылып сугышалар канга батышып. Анда Әсма апа янына китмә ди. Балаларга кирәк син ди. Ә син бит әйе, җоныңа акча имә. Соң ярар. Гамил китмә инде. Бала ятим кала бит. Ишек алдында торган сыерга әйтәсең мәләсен син? Гамил китмә инде. Бала бит ятим кала. Валлаһи, хәтәр артист буласың икән син, ә? Син чын күңелеңне әйтергә тиеш. Нәрсә миңа анда артистланып торасың? Гамил китмә инде, бала бит ятим кала. Ну ладно. Әйдә ашыңны сал. Ә син катыга карап торасың, суямыз.